Халид бик көчле малай була. Ничек кенә авыр булмасын, ул бөтенесен күтәрә ала. Мәктәптә көч сынашып карамаган бер генә кеше дә калмый. Халид бигрәк тә классташы Нуретдин белән көрәшергә ярата. Шулай итеп, көннәрдән бер көнне алар икесе дә янә мәктәп бакчасында көч сынаша башлый. Җиңелгән Нуретдин класска атылып керә дә Халидның дәфтәренә сызып бетерә. Халидның моңа бик каты ачуы кабара. Ул тиз арада Нуретдинның өстенә ташланып, аны сугып ega. Нуретдинның борыныннан аккан кан бөтен нәрсәне буяп бетерә. Классташлары алар арасында кысылырак кыймасалар да, бу хәлгә бик нык кәефләре төшә. Хәлләрнең нинди дәрәҗәгә бары җитүен белеп алган укытучы Халидкә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның түбәндәге хәдисен исенә төшерә. Көчле кеше ул, көрәшкән вакытта җиңеп чыгучы түгел, ачуы чыккан вакытта ачуын җиңгән кеше.